Хәерле көн, хөрмәтле тамашачым. Мин Низамиева Гөлнара Ришат кызы, Күкмара районы Вахит авылыннан. Һәр кешенең туган нигезе, туган йорты, туган авылы була. Минем туган җирем бик еракта, мөгъҗизалы, сихри табигатьле Чукоткада, төгәлрәк әйткәндә, Магадан өлкәсе Певек шәһәрендә. Күңелле истәлекле бала чагымда нәкъ менә шунда үтте. Ә моның өчен мин әлбәттә әти-әниемә рәхмәтле. Назлап, сөеп, яратып үстерделәр, авыр сүз әйтмәделәр. Татарстаннан читтә яшәсәк тә, татар телендә сөйләшергә өйрәттеләр. Әтием гармунчы, җыр телле, бик шаян. Әнием искиткеч моңлы җырлый. Ә мин аларга шарга тырышып, музыка мәктәбендә укыдым. Бию түгәрәгенә йөрдем. Гомрем буе артист булырга хыялландым. 3 энем артист булды да. Ә мине тормыш бүтән өлкәгә юнәлтте. Педагогик университетының филология факультетына укырга кердем. Һәм рус теле, литература, инглиз теле укытучысы дипломы алып чыктым. Өстәмә уку дәврендә музыка белән шөгыльләнгәнгә күрә, сәнгать белән бәйле фәннәрне дә укыта алам. Мин Күкмара районы Янил урта мәктәбендә эшлим. Һәм шулай ук Вахит балалар бакчасында музыка җитәкчесе вазифасын башкарам. Төрле концертларда, бәйгеләрдә катнашып, яхшы нәтиҗәләргә ирешәбез. Җәүһәр бию коллективымда Казан, Екатеринбург, Саранск, Астана шәһәрләрендә чыгыш ясап, үзен танытты һәм күп кенә мактаулы исемнәргә лаек булды. Артист булу хыялым үзем белән янәшә бара. Хезмәттәшләрем белән дә яшьлек бию төркеме оештырып, матур гына биергә өйрәнеп киләбез. Ә иң якын терәгем, иң зур байлыгым ул минем гаиләм. Тормыш иптәшем Рамил һәм шаян нәниләрем Нурания кызым белән Нуршат улым. Без гаилә белән вакытны бергә үткәрергә яратабыз. Балаларым минем ярдәмчеләрем. Менә бит ничек тырышып әниләренә булышалар. Бу иң зур бәхет түгелме соң хатын-кыз өчен? Эштән тыш мин шахмат, теннис, волейбол белән шөгыльләнәм. Баянда уйнап, балаларның күңелләрен күрәм. Илһам килгән чакта шигырьләр, котлаулар, әкиятләр язам. Ә иң күңелгә якыны тәмле ризыклар пешереп, гаиләмне, туганнарымны, дусларымны җыеп кунак итү. Татар кызы, татар егете бәйгеләрендә ничә ел дәвамында үземнең укучыларым белән катнашып киләбез. Ә быел инде үземне сынап карарга тәкъдим иттеләр. Кем белә, бәлки миңа да бәхет елмаеп куяр әле.